Müslim районы гимназиясе эшчәнлеге башка белем йортлары кебек үк үз агымында эшли кебек, ләкин һәр вакыт яңалыкка һәм заман белән бер адымда атларга омтылу белән аерылып тора. Быел гимназияны 22 укучы тәмамлады. Әле шушы көннәрдә генә сборлар башланып китте. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан әлеге гимназия эшчәнлеге белән якыннанрак танышып кайтты. Әлеге уку йортына килеп керүгә үзеңне зур гаиләнең бер өлеше кебек тоясың. Төпле белем бирүдән тыш әхлак тәрбиясе нигез итеп алынган гимназиядә менә шушы матурлыкны балалар үз куллары белән тудырган. Бу әлбәттә кул иҗаты гына түгел, яңа технология кулланып эшләү нәтиҗәсе дип таныштырды 8нче сыйныф укучысы Рәзилә Ахунова. Гимназия цифрлы һәм гуманитар профильдәге үсеш ноктасы үзәге ачылды. Шушы программа нигезендә күп кенә җиһазлар кайтарылды. Мәсәлән, 3D принтер ярдәмендә махсус спайсы материалдан үзебезгә кирәк булырдай 3D модельләр ясап башладык. Шуларның берсе печенье формалары. Гимназияның директоры һәм укытучылар коллективы укучыларның җитештерүчән хезмәт юнәлешен үстерү өчен барлык шартларны да тудырган. Эшчәнлекнең нәтиҗәләре итеп безнең инде максат куеп эшлибез. Һәрбер проектның нәтиҗәсе ул нинди дә булса продукция ясарга, продукция чыгарырга һәм ул продукция укучының укытучыга гына түгел, инде тирә-юньләргә дә файдалы булсынга. Без Мөслим гимназиясенең Балкыш укучылар үзидарәсе сезне сәламлыйбыз. Гимназия каршында Балкыш дип аталган укучыларның үзидарә оешмасы да эшләп килә. Инде 4 буын алмашырга өлгергән. Biz һәрбер укучының, баланың, хәтта укытучының мәктәп тормышы тагын да кызыклы һәм вакыттыргыч булсын өчен армый талны хезмәт куябыз. Безнең сафларга һәр яктан камил, калган укучыларга да үрнәк була торган укучылар гына кабул ителә. Безнең эшчәнлекнең төп бурычы гимназиябезгә терәк һәм таяныч булырлык шәхесләр булу, барлык укучыларга гимназия кыйммәтләрен сеңдерү, укытучыларыбызга һәр яклап ярдәм итү һәм инде үз мәктәбебезнең патриотлары булу. Без үз эшчәнлегебезне аерым проектларны тормышка ашыру форматында алып барабыз. 7 ел буе гимназиядә татар телендә Тылсым, рус телендә Ключ газеталары чыгып килә. Шулай гимназия күләмендә мәсәлән рекордлар китабы бар. Ул гимназиядә төрле яклап үзен күрсәтә алган укучыларны без анда теркәп барабыз. Анда безнең спортсменнар да бар, анда бар безнең уку алдынгылары да. Һәм инде нинди өлкәдә рекорд куйган укучыларыбыз барсында инде шушында кертеп барабыз. Һәм инде укучыларны әзрәк шушы эшкә үсендерү өчен инде без төрле символикалар, төрле бүләкләр уйлап табабыз. Өстәлдә бар безнең шундый золотой запас гимназия, бу инде олимпиадаларда иң күп уңышка ирешкән укучыларыбызга бүләк итәбез. Төрле һәм инде алар үзләре дә шушы эшне үзләренең инициативасы белән эшлиләр. Программалаштыру остасы булу заман таләп иткән һөнәрләрнең берсе. Шуңа да гимназия каршында әлеге юнәлешне үз итүчеләр өчен дә түгәрәк эшли. Программистлар берләшмәсе яңа программалар өйрәнү, фотографияларны, видеоларны төрле программалар ярдәмендә үзгәртү өстендә эшлибез. Мәктәптә узырчы аларга техника порталына килә, Instagram социаль челтәрендә мәктәбебезнең яңалыкларын яктырып бару безнең вазифа булып тора. Экология эшмәкәрлек юнәлешендә дә бик актив эш алып барабыз. Әнә шулай ялкынланып сөйләүче укучылар тәрбияләгән гимназиянең Мөслим районында гына түгел, республика күләмендә алдынгылар рәтендә булуы табигый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен Мөслим районыннан.